Бүгін бик сетіріліклі тема ол бурыстар темаһы. Бұл дүнияла яшәгәндә һәрберебез бұл тема менән кагылып китәбез. Кемдер бурыска бирә, кемдер бурыска ала. Ләкин динебез ягыннан улга ниндәй караш? Бурыска бирү ул яхшы эшме, я булмаһа насармы? Бурыска алу яхшы гамәлме, я насар гамәлме? Гомумән әйткәндә, бурыска бирү кешегә, мусульман кардәшеңнең, әргәңдә булган тугандарыңның хәлен яхшырту, йомышын үтәү, әлбәттә ул яхшы эш. Әгәр дә һин Аллаһ ризалыгы өчен берәүгә бурыс биреп тордың икән, берничә көнгә я берендәй вакытка, ошо вакыт күләмендә һин көн һайын шуның сама садака биргән күк савабына ирешерсең ди. Хадисләрдә һәм риваятләрдә әйткәнләр инде. Ягъни гомумән әйткәндә, бурыска бирү ул бик зур савапка ия һәм дә пәйгамбәребезнең сөннәте. Бурыска алган кешенең хакы һәм ошо кешегә карата хакы бик зур. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, әгәр дә кеше бурыска алганда үзе ошо бурысты алам да һәм дә кайтарам дип ниятләп ала икән, Аллаһ субхана тағала еңеләйтер. Әгәр дә ул уга ышанмай икән, я булмаһа алам да бирмәйм ди икән, Аллаһ субхана тағала ул золымлык кыла ди. Ягъни золымлык кыла, насарлык кыла, зур гөнаһка бата дип ундай кешеләр турында әйтә инде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямдан шундай бер хадис әйткәнләр. Әгәр дә кеше Аллаһ юлында үлеп һәм дә Аллаһ субхана тағала терелтеп, тагала үлеп, терелтеп, тагала үлеп, терелтеп Аллаһтың каршына барһа, әгәр дә уның бурысы булһа ди, Аллаһ субхана тағала уны җәннәткә индермәс ди. Бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямдан әйткәнләр, бер сахабаны ерләгәндә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям киләләр җиназа укырга теләгәндә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям һорай, уның бурысы бармы ди? Бар дип әйткәч, ул җиназа укымай ул кешегә артка китәләр, һез үзегез укыгыз дип әйтә. Ягъни хәтта җиназаны ла кемнең бурысы бар икән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям укымаган. Икенче бер хадистә әйткәнләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер кешегә җиназа укый, бурысы икенче кеше уның өстеннән бурысын алгас кына. Ягъни бик каты хадисләр һәм дә бурыстың бөеклеген һәм дә мөһимлеген күрәтә. Икенче бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шунда сүзләр әйтә, шаһид булып үлгән кешенең бөтен гөнаһлары ғафу ителә, илля ди, кроме долга ди. Ягъни бурыстан башка. Шуңа күрә бурыстарыбызды кайтарайык, әгәр дә кемнең бурыстары бар. Бу бик мөһим һәм дә кирәкле тема. Әгәр дә һез кемгәдер бурысыгыз бар икән, Аллаһ ризалыгы өчен кайтарып, арагызды хәләлләштерегез.